Есть два варианта гробов со стеклом, те, у которых идет от основания верхней части крышки и до основания нижней части крышки. Казанлылар хәзер әнә шундый тәрәзәле табутлар сорый икән, тик әлегә алар сатуда юк. Быел ихтыяҗ бермә-бер арткан. По санитарным нормам Санитар таләпләр буенча табутны ябарга кирәк диләр. Капкачы пыяла булгач, мәетнең йөзе дә, тәне дә күренә. Безгә көненә берничә тапкыр шундыйны сорап киләләр. Казан шәһәренең җирләү хезмәте күрсәтүче муниципаль оешмасына да мөрәҗәгать итәләр. Тиздән андый пыялалы табутлар кайтачак дип ышандыралар. Ульян өлкәсенә заказ биргәннәр. До этого у нас их не было, не было спроса. Моңарчандай табутларны сораучы юк иде, мин моны пандемия белән бәйле дип уйлыйм. Капкачы тулысынча пыяладан торганы, яртылаш кына пыяла булганнары бар. Монда каршылыклар килеп чыга. Моргтан мәетләрне биргәндә махсус рәвештә каплыйлар һәм ашарга ярамый диләр. Роспотребнадзорда исә күмү буенча бернинди кагыйдәләр юк, ничек телисез, шулай күмегез диләр. Вирус передается от человека к человеку все-таки воздушно-капельным путем. Вирус кешедән кешегә һава, тын юлы аша иярә, ә мәеттән аны берничек тә эләктереп булмый. Димәк, исән кешегә ул куркыныч түгел. Ковид гомумән әлегә өйрәнелмәгән җир ди табиблар. Бер айдан соң аның турында тагын ниләр ачыкланыр, беркем дә ышандырып әйтә алмый. Күрәсең, шунлыктан үзара сөйләшүдә вирустан вафат булучыларның туганнарына саклану таләпләрен үтәү хәерле диләр. Үз туганнарны күрәсе килә. Хотя бы эшләсеннәр инде, шундый или помещение не болса да кешене, чтобы дезинфекция ясаттырып, шулай можно ясарга. Татарларның тоже бит инде теге жуганча хатыга обязательно күрәләр бит инде, карыйлар. Әлегә тәрәзәле табутларга ихтыяҗ булган тәкъдимгә караганда зуррак. Иртәгә башкалага тагын бер пыялалы партия товар кайтарырга җыйналар. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.